Кеше, ата-аналар жиылышынан соң Хисмәтов білесізме? Нинди жырлады, Асхат Хисмәтовның юбилей кичәсе артистның бала чагындагы вакыйгаларны сурәтләгән кечкенә спектакльдән башланды. Яраткан тамашачысы зал тутырып килгән, ә юбиляр үзе бүген бала чагымны аеруча сагынам ди. Яшы да минеке, юбилей да минеке. Бер кая да бара алмыйсың. 77-кә инде нәрсә дип әйтеп булмый. Анда җырлыйлар инде ни дип. Нык тыгылган яр тузмый ул, картаймасаң яшьлек узмый ул. Барыбер узып китәдер инде. Кайтып булсын иде кире яшьлеккә. 77 яшькә кайтып килер идем мин. Бик сагынам яшьлегемне. Асхат Хисмәтов Әлки районы Түбән Әлки авылында туа, кечкенәдән җырларга яраткан. Язмышы аны шулай иҗат юлына илтәде. 1978 елда Казан театр училищесын тәмамлап, Татар академия театрында эшли башлый. Баш режиссер Марсель Сәлимҗанов яшь артистны шунда ук күреп ала. Гүрелдәп чыккан тавышка карый башладым инде, зур бит. Киң җилкәләр. Мәйдан менә әйбәт, безгә бер талант килеп эләкте. اللهم الصحيبة حسيخ الصدقات الغني ومن الله سبحان الله تلقى المرادlarınızga erişirsiniz. Ул гомеренең 45 елын театрга багышлый. Зәңгәршәлдәге Булат, Казан сөлгесендәге Ильяс, Авыл ите Акбай әсәрендәге Акбай кебек рольләре татар театры тарихына күркәм рольләр булып кирип калды. Моннан тыш Елан аяклы кыз, Кияү балакай, Ерактагы якын йолдызым кебек фильмнарда уйнавында яратып кабул иттеләр. Бүген исә ул яшь актерлар өчен остаз, күп еллар бергә театрда хезмәт куйганнар өчен тугры дус. Әти мин тәртипле булырга өйрәтте беренчедән. Эшкә өйрәтте әти. Шин ир егет булырга өйрәтте дип әйтсәң була. Татар егете булырга дип өйрәтте дисәң була. Менә шул сыйфатларны шутлап китәр идем мин. Бик дә кешелекле кеше бу. Бик кешелекле. Шундый менә ярдәмчел кеше. Анардан җылылык беркеп тора. Аны күрүгә күңелгә рәхәтлек бирә ул. Без аның бүлмәдәшләре. Biz инде менә Аллага шөкер 16 ел бергә бер бүлмәдә эшлибез, иҗат итәбез. Аның киңәшләре, аның сүзләре безнең менә күңел дәфтәренә язып барабыз ул аның әйткән сүзләрен. Әле бүген шаяртып әйттем, 80 яшеңә шулай исән сау булып, мин синең беренче абыстайың булып, исән сау булсак ярар дип шайтып сөйләшеп алдык. Татарстан халык артисты бүген дә зур хыяллар белән яши. Бер ишәптә булмый. 70 инде алга таба исән сау шулай яшәргә насыйп итсен инде. Минем теләгем шул гына. Дөньялар тыныч имин булсын да 75-ендә, 80-ендә, 85-ендә Аллаһ Тәгалә бирсә 90-ында күргә язсын иде. Бүген Асхат Хисмәтовка теләкләрнең иң изгеләре әйтелде. Ә үзе ул тамашачыга рәхмәт сүзләрен җиткерә. Татар халкының яраткан артистын алкышларга һәм чәчәк бәйләмнәренә күмделәр. Динәк Самдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.